Менә без уңышка ирешкән хатын-кыз ди, без дә күз алдына кемне китерәбез? Танылган җырчымы ул, миллионнар эшләгән бизнесвуменмы? Юк, җәмәгать. Уңышка ирешкән хатын-кыз ул, бөтен тормыш авырлыкларын узып, егылганнан соң да тұрып басқан хатын-кыз. Безнең бу ана героинясы Айгөл нәкъ менә шундыйлардан. Хәзер ул барысын да үзе сөйләр. Бу мин тапшыруым, мин Гөлнар Сәфәрова белән башлыйбыз. Гарипова Айгөл Ринат кызы. 1977 елның 24 октябрендә Актаныш районы Шуракай авылында туган. Хәзерге вакытта Казанда яши. 2 югары белеме бар. Айгөл хайваннар белән аралашырга ярата. Урамнан этләр һәм песиләр алып кайтып, дәвалап йөри. Гөлләр үстерергә, бакчада эшләргә, ашарга, пешерергә дә ярата. Вегетариан. Банкта аудитор булып эшли. Кияүдә түгел, бер үзе 8 яшьлек кызы Әнисәне үстерә. Айгөл насыйп ярын көтә. Булачак иренең ышанычлы, яхшы күңелле, эшми торган, кулы эш белгән булуын тели. Китап укырга, урманда, бакчада йөрергә ярата. Ә менә алдаган кешеләрне җине сөйми. Айгөл, сөйләгез әле безгә барысында ничек булды? Мин әлбәттә хатны укыдым, сезнең биографиягыз белән таныштым һәм ярым кулыгызны кысам. Сез молодец, Айгөл. Сез молодец. Минемчә, хатын-кызның күбесе шулай. Чынлап та баласы өчен егылган җиреннән торып басып, тешләре белән тотынып, үрмәләп, менеп, ул барысын да эшли. Менә чын аналар. Бар бит аналар балаларын бала тудыру йортында ташлап киткән аналар да бар. Ул авырту ди. Шулай бит. Шуңа күрә төрле хәлләр була, ләкин Аллага шөкер, менә мондый аналар күбрәк безнең арабызда. Айгөл, ничек шулай булды? Сөйләп күрсәтегез әле. Бу хәлләр 8 ел элек башланды, әйме? Инде 8 ел элек шул стресс нәтиҗәсендәдер инде иртә туды минем кызым 25 атнада. Кичкенә генә иде, 900 стресс булды, нәрсә булды? Тормыш авырлыклары булды инде шунда. Хәзер инде мин аларны онытырга тырышам. Искә төшерәсе килмәй. Шулай. Әйтеп куйык, сезнең тормыш иптәшегез ирегез юк. Ирем юк, менә шул стресс аркасында да булгандыр инде, бәлки. Кичкенә генә булып туды инде ул. Үзем дә шаккаттым инде. Кичкенә генә 900 граммлы, аны сразу кювезга урнаштырдылар. Шуның янында барып килеп йөрдем. Безне бер 6нчы айда гына чыгардылар инде реанимациядә яттык. Бер проблемалар бар иде инде, һәм проблемалар бар иде. Иртә тугач баш миенә су җыела башлады һәм анда аппарат куйдылар. Аппаратны организм кабул итә алмады инде. Шуңа алмаштыралар да алмаштырдылар. Бик еш кына күзенә дә операциялар булды инде, күзләре дә җитлекмичә туды. Һәм шуннан һәм аппаратны кабул иткәч организм безне чыгардылар инде. Без кичкенә генә 3 килограмм иде инде 6 айда. Аннан соң үсә менә куып тоттык инде, интеллект буенча да, физик яктан да яшьтәшләрне куып тоттык, Аллага шөкер. Аннан соң фондларга мөрәҗәгать итә башладым, оешмаларга, башка оешмаларга хатлар яза башладым, тоже ярдәм иттеләр. Эштән дә ярдәм иттеләр бик каты. Безнең бер яшьләгән коллегалар да акча җыйдылар берничә тапкыр. Эштән дә бирделәр акча. Аллага шөкер. Ә тормыш иптәше ул килеп чыкмады балаларына дисеңме? Без аның белән аралашабыз, булай инде. Ул ярдәм итәбез. Кызыксын. Ярдәм дә итә. Юк, минем аңа үпкәм юк инде. Аллага шөкер, шундый кызым бар минем. Аллага шөкер. Шунысы самый. Ходай биргән, яратып, сез аны 8 ел буена шулай артыннан карап, дәвалап биргәнсез, һәм Аллага шөкер, хәзер инде аякка бастыргансыз. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә хәзер инде күзләр ачыла башлады инде, кешеләргә карый башладым, ничек киенәләр, ничек кайларга йөриләр. Үземнең дә кешеләрне Айгөлнең күзләре янаймы? Алар яшьли, ул әле барысында исенә төшерә. Аны оныту мөмкин түгел. Ничек еламаска микән дип торам инде. Айгөл, елап җибәрәсең килсә рәхәтләнеп елап җибәр. Без монда барысына да уртага салып сөйләшәбез, соңга күрә булар барысы да менә бу күз яшьләре, бу хастаханәләрдә йөрүләр, операциялар, ярабби Ходаем артта калсын. Аллага шөкер. Ярабби Ходаем артта калсын. Калыр Алла бирсә. Хәзер инде яшисе килә. Хәзер күрәсезме, ул елмая, һәм ул чынлап та үзенә яңа дөнья ачырга тели. Якты төсләргә бай дөнья. Чөнки ул яшь, аңа 40 яшь кенә, әйме? Нишләп әле ул ирдә табала? Ул әле ир табугына димәгән бит. Кешеләр арасында матур итеп киенеп, әллә каян Хатын-кыз икәнен күрсәтеп йөри ала.
Әни булып врач кебек кенә түгел, эмесе митәлтегемә табиб шикелле. Ул бөтен диагнозларны белеп бетергән Бөтен больницаны беләдер инде. Дишекләрне. Хәзер хатын-кыз икәнне искә төшереп, хатын-кыз булып яшәргә дә кирәк. Инде менә Инстаграмга да хәзер подписалась. Молодец. Элек нәрсә икәнен белмидерем, бөтен кеше Инстаграмда утырадыр. Хәзер Инстаграмда кирәк. Айгөлем намда Инстаграмында язырбыз әле, яме кемдер танышырга теләсә, сөйләшергә теләсә, без сезнең Инстаграмда язырбыз. Бәлки уртаклашырга, бәлки шундый ук кешеләр бардыр. Әйе. Аларга бит тоже ярдәм кирәк. Менә бәлкем менә шушы моментта, нәкъ менә сез үткән проблема белән күзгә күз күрешүчеләр бардыр. Инде шундый ук аналар хәзер хастаханәдә ятучы. Аналар, менә игътибар итегез. Иртәме соңмы Алла берсе авырлыклар барыбер бетә, шуңа күрә Ходай сезгә түземлек бирсен диясе килә бардыр. Бу проблемаларга ишек ябабыз, бикләп ябабыз да, һәм менә безнең алдыбызда яңа ишек. Менә бу яңа ишекләргә, яңа тормыш ишекләренә ул нинди төстән керер икән? Лилия әйт әле. Менә мин Айгөлгә карап куйдым инде шундый ашыграк киемнәр. Бу ашык дигәндә теге шундый тәнтесендә апак түгел, аңа шундый кышкыра торган төстә бар, кызыл күлмәк, мин аңа киетәсем килә. Ул үзе ничектер анда шундый күп тормыш эчендә, әйме? Аның шундый потенциал зур. Әле ул яшәмәгән кебек миңа. Әнә аның шундый бөтен тормышы алдадыр шикелле тоела. Теге менә ишекләр ачылып кына китә кебек. Тагын бер образ мин аңа көзгөрәк образ сөйләдем, пәртә белән. Шундый матур гына. Ансы инде менә теге софрак, шундый яшьләр шәрәгин шундыйрак. Төрле образлар. Шуңа күрә караячакбыз. Мин уйлавымча, ул бик тә шундый затлы хатын-кызга һәм яшь хатын-кызга әйләнәчәк. Айгөлне бөтенләй үзгәртәсе килә. Ул шундый матур, шундый яшь, аның бөтен тормышы алда, ул больницаларда йөри, бөтенләй үзе турында онытып бетергән. Мин шуңа күрә аннарга Безнең хастаханәләргә керсәң бит анда Анда- тормышны да унутасың. Бөтен нәрсәне онытасың, Кем әйе. нәрсә, нинди дөньяда яшәгәнеңне унутасың, гафу итегез, әйе. нәрсә кигәнеңне, нәрсә бизәү турында бөтенләй дә сүз бармый инде. Шуңа күрә мин аның күзләренә яктылык кертәсе килә. Аның бит формалары шундый матур, аның кашлары шундый, күзләре матур. Якты төслерәк макияж ясыйсы килә. Монда инде без күреп торабыз, чәч төсе натураль, бер дә буялмаган, ләкин чәч киселеше инде бернинди монда күпереп тору да юк, кирәкмәс җирләрне генә күрсәтеп тора, битне тагын да киңрәк иттереп күрсәтә. Жуган да үзе кипкән шәй, үзе кипкән. Сез бит прическасыз килергә куштыгыз. Дөрес, нәрсә безгә прическа? Без прическаны үзебез ясыйбыз. Менә шулай карап торганда минем Айгөлгә беренче кыска, шундый янып тора торган чәч кисеше күрәсем килә аның йөзендә. Аның менә күзләре янып тора, караганда менә шундый матур зәңгәр күзләр. Мин дә кадрдан төшәйтеп салган идем, әллә блондинка төсмерләре кертәбезме дип. Кызлар миңа ябыштылар, нинди блондинка дип. Әле бу башы гына, әле без сезне хәзер алып китәбез салонга, анда буй башлыйбыз. Салонга барганча әле, дуслар, без кичкенә генә бер момент парфюм турында да онытмыйк әле башта, без сезгә парфюм сайларбыз. Парфюмер темасы бик сөйләмиләр, әйме шунарга күп кеше бу теманы белми, бу теманы аңламый. Шуңарга мин бүген сезгә шундый матур, зихри, саф, хуш исле парфюмерны дөньясын сезгә күрсәтәсем килә. Хәзер мин сезгә парфюмер төрләре турында сөйлим. Беренче төр безнең масс-маркет дип атала. Бу инде бик очсызлы компонентлар һәм бик шундый гади составлы композиция парфюмерны булаймы. Икенче түрі безнең люкс дип атала. Минем уйлавымча, бу парфюмерияны бөтен кеше белә, бөтен кешенең алганы бар. Чөнки бу парфюмерия көн сайын миллион тираж белән сатыла.
Мында инде безнең әйме Chanel, Guerlain, Estée Lauder шундый брендлар керә. Өченче безнең төре әйме нишевая парфюмерия дип атала. Бу тема турында мин әзрәк соңрак үтеп китермен. Дүртенче төре авторская парфюмерия дип атала. Мында инде кеше безнең авторский парфюмерный ательега килеп, аңарга парфюмер өчен иҗат иткән эксклюзивный әйтсәк тә була, парфюмерный композиция тәкъдим итә. Хәзер инде мин сезгә нишевая парфюмерия турында сөйләшәкмен. Ул бик әз күләмдә чыга, ул избранный кешеләр өчен генә. Иң төп максат парфюмерның иҗат итүеме. Өченче як нишевая парфюмерияның ул безнең табигый һәм чын компонентлардан тора. Һәм без тәнгә сипкәч, ул парфюмерияны аның ишетелүе, аның яңгырауы да шундый табигать сыман матур, әйме шундый саф, шундый зыялы була. Дүртенче як нишевая парфюмерияның шундый матур ачылышы була. Агнатып китәм. Менә люксны алабыз икән, әйме бөтен кешедә дә ул бер үк ис була. Миндә, сездә, сезнең ирегездә, ирнең әйме тәнендә бер үк ис була. Нишевая парфюмерияда алай түгел, анда без алабыз әйме парфюмны. Бүген ул миндә бер ис, иртәгә икенче, яңгырлы көнне аның чәчәкләре әйме ачыла, кышкыны ул бер нота белән генә ачылырга мөмкин. Ул безне шаккаттыра, әйме ул шундый сәнгать минем өчен, нишевая парфюмерия сәнгать, шунарга мин үземнең профессияга шундый матур, авыр, ләкин шундый саф һәм зыялы теманы сайладым. Айгөл ханым, исәнмесез? Сөйләп үтегез әле, ниндирәк исләр сез яратасыз? Мин үзем авыррак исләр яратам, инде специя исләре, Гарәбстан исләре, шундыйрак. Мин дә сезгә шундыйрак парфюм сайларым, чөнки сезнең шундый нәфис йөзегез, әйме сезнең шундый якты йөзегез. Гарәп парфюмериясе ул шундый озын шлейф белән һәм ул көз көне шундый матур ачылачак сезнең тәнегездә. Ул сезгә шундый матур килешәчәк. Һәм мин үземнең магазинымнан, әйме үземнең кибетемнән сезгә шундый матур парфюм бүләк итәсем килә. Һәм мин ышанам, бу парфюм сезнең тормышыгызны яхшылыкка гына алып барачак. Һәм сезнең артыгыздан йөришәкләр, сорашаклар нинди бу парфюм һәм шулай ук балкып, шулай ук матур булып йөртегез. Шундый матур зыятлы парфюмерия белән сезне таныштырам. Рәхмәт, рәхмәт ялсын. Ой, төшкәдә керә торган әйбер түгел инде бу минем, рәхмәт. Дуслар, парфюмнар сиптереп, килеп утырдык Зиләнең креслосына, һәм хәзер без чәч буяу этапларын башлап җибәрербез. Айгөл, ничек кәефләр? Шәп. Мин күрәм, сез барысына да әзер. Әзер, барысына да әзер. Үзен шатландыра Зиләне. Зиләне бигрәктән аның йөзендә елмаю. Зилә, нәрсә эшләргә уйладың инде хәзер? Төгәл генә әйтеп бирә аласыңмы? Шул кисәм һәм буем дигән сүзеңдә торасың. Зилә хәзер сезгә барысын да аңлата, күрсәтеп сөйләр һәм шулай ук кыска чәчкә укладка ясау буенча да мастер-класс бирер ул. Айгөл, сез әзер булсагыз, biz хәзер салондагы бөтен көзгеләрне шушы җәймә белән каплап куячакбыз, җәймәләр белән. Һәм сез үзегезне күрергә тиеш түгел. Ул иң кызыгы да шунда, ахырдан аның эффекты шәп булачак. Көзгене ачып җибәрәбез, сез ау дип егыласыз шунда. Каплыйбыз әйдә. Менә кыска чәчкә укладка ясар алдыннан, фен белән киптерер алдыннан. Иң беренче чиратта менә мондый күбек белән кулланырга кирәк. Менә шундый җайлы. Шулай итеп әзрәк алабыз да, чәчнең бөтен озынлыгына түгел, тамырларына тигезергә кирәк. Менә шулай итеп күбекне буяганнан соң, чәчне менә ничек итеп киптерәбез, ул шулай итеп ятачак. Бик җайлы, бернинди лак та кирәк түгел чәчкә. Кыска чәчне әзрәк күпертеп җибәрер өчен, шулай кибетләрдә мондай пудра дигән әйбер сатыла. Чәч араларына шулай итеп әзрәк салабыз
һәм моннан соң шеш күпереп китә, һәм күбрәк булып күренә. Айгөл, син беләсеңдер инде, көн сайын шешне юрга вакыт җитми. Мәсәлән, сиңа бер кая тиз генә барырга кирәк ди, шешең юылмаган ди, шулай кибетләрдә коры шампунь дигән әйбер сатыла. Аны шулай шешнең тамырына гына һәм 30 см ераклыкта сиптереп алырга кирәк. Якын китерсәк, анда ак эзләр калачак. Шулай шеш күпереп китә. Сизгәнсеңдер инде тәмле исләрне дә. Менә бу берничә әйбер синең өеңдә торса, синең укладкаң менә дигән булачак. Көн сайын. Дуслар, ничек хәлләрегез? Безнең монда үзгәреш этаплары дәвам итә. Тагын бизәндерәсебез калды. Аннан соң киендерәбез һәм аннан соң без сезгә әзер образны күрсәтергә әзер булачакбыз. Диләрә, сез нинди этапта нәрсә эшлисез хәзер? Зилә чәчләр кискән вакытта без инде тонны сыртып өлгердек. Хәзер дәвам итәбез. Чәчләр кискен арада. Менә әйдәгез әле, карагыз әле. Чәчләр монда гомумән киселеп беткән дияргә була, ләкин Айгөл курыкмый, Айгөл елмая. Хәзер мин сүзне Диләрәгә бирәм. Диләрә бизәндерәчәк, сезгә үзенең мастер-классын күрсәтәчәк. Аннан соң инде без Айгөлне киендерергә алып китәбез. Уңышлар, кызлар. Айгөл, иң беренчедән сезнең булган татуажны каплаячакбыз һәм кынгырт булган төстәге теннәрне кулланырбыз һәм сезнең күзегезнең карашын тирән әйтер өчен мин сезгә керфекләр ябыштырамын. Керфекләрне ничек сайларга мин сезгә аңлатып җибәрәмен хәзер. Иң беренчедән үстерелгән керфекләрне сайлар өчен без аңларга тиеш безнең күз формасы нинди икәне. Миндальмы я кысыкмы. Икенчедән, безнең күз формасының размеры нинди? Зурмы, кечкенәме, түгәрәкме? Өченчедән, без аңларга тиеш безнең бер күздән икенче күзнең арасы нинди? Әйбәтме, юкмы? Ничә аңларга? Безнең бер күзнең икенче күзгә кадәр арабызга тагын бер күз сыярга тиеш. Ул әйбәт утырылган күз дип аңлатыла. Мәсәлән, түгәрәк күзләргә менә мондый формалы керфекләр килешә. Аларның кырыйларында иң озын размерлы керфекләр. Кечкенә күзләргә килешә менә мондый формалы. Керфекләр төрле материаллардан ясалалар. Алар бар натураль һәм искусственный. Натураль керфекләрне алар кыйбат була. Аларны берничә мәртәбә кулланып була. Искусственныйларны аларны бер мәртәбә ябыштырасыз да һәм аларны алып ыргытасыз. Алар күзгә зыян китермиләр. Аны специальный гипоаллергенный клей белән ябыштырып була. Мәсәлән, мин артистлар белән эшләгәндә аларны еш итеп кулланам, чөнки ул макияжны бөтенләй тагы да матурак итеп күрсәтә. Ясалма керфекләрне сез тулга ябыштыра аласыз, я берәр бәйрәмгә. Һәм ул сезне тагын да матурак күрсәтер. Әзерме? Да. Диләрәсен әзерме? Айгөл күзләрен үк җумдык. Айгөл. Ачыгыз күзләрегезне. Ачыгыз. Әле күзгә ябы. Юк. 1, 2, 3. Allah, min özüm tanımıyım da. Yok, şunlap tanımıyım, yok. Mega супер бит, әйме? Монда Ничек шулай була инде? стиль барлыкка килде монда. Мәңге булай эшләй алмасын. Күптән бирлек кызыл төсле помада бер героиньга сөртәсе килә иде, сезгә шуны килешә. Минем кызыл төсле мечта иде, хыялым иде. Сөртергә куркадыр инде. Күзләрне дә инде. Мин булай итеп мәңге эшләй алмыйм. Айгөл, менә шулай ничек бәхетле елмаясыз хәзер, әйме? Амин алга таба да шулай бәхетле елмаясыз. Матур шибәр булып, алга барырга булыр. Кызлар. Ну, теләкләр әле аннан соң әле китте киенергә. Кызлар, җегетләр, рәхмәт. Көн дәвамында без буйбыз, бизәндерәбез, киендерәбез һәм ниһаять героиня әзер. Бу атна героинясы безнең Айгөл. Айгөлнең гаиләсе тезелешеп килеп басты. Бу аның яраткан кызы Әнисә. Әнисә, сәлам дин камерага. Әнисә ояла әле безнең. Әнисә нянесі белән килде, исәнмесез? Айгөлнең дус кызы Гүзәл үзенең улы белән. Гүзәл, исәнмесез? Әнисә, каршы алабызмы әнине? Әйеме?
Ничек ойлайсың, ул нинди? Моторин, молодец. Айгөл, шығыңыз, біз сізді күтеміз. Менің әйтірге сөзім жоқ, чөнки менә ана белән бала мәхәббәтен күреп, минем күзләремә яшьләр килә. Безнең командабызга иң зур рәхмәт ул менә баланың елмаю эмоциясы. Менә иң зур бәяне ул бирде хәзер, дөрес әйтте Диләрә. Безнең стилистларыбыз һәр образны үзенчәлекле итеп сайлый, ягъни һәр 3 образда аерым-аерым үзенә күрә, әйме? Менә хәзер без шулай ук Айгөлне күлмәктән күрә алырбыз, ләкин ул икенчерәк стильдә булыр. Әйдәгез әле аның үзен каршы алабыз. Шундый чибәр, шундый матур, искиткеч Айгөл. Мин сиңа зур бәхет телим. Гел шундый сөйкле, шундый чибәр булып күрергә телим сине. Мин сине бик яратам. Хөрмәтле ир-атлар, сез карыйсызмы безнең тапшырны? Айгөлгә игътибар белән карагыз тагы бер тапкыр. Без бит үзебезнең героиняларыбызның адресларын да язабыз. Шуңа күрә алар белән аралашу теләге бар икән, кушылу теләге бар икән, сөйләшү теләге, очрашу теләге бар икән. Рәхим итегез, языгыз. Без Айгөлнең почтасы менә монда язып куячакбыз. Бу яңа прическасы яшертеп җибәрдем. Миңа калса 10 яшькә точно яшәрде. Икенче яктан бу прическаның көчлелегендә ассызыклап узды. Киеменә килгәндә, менә бу кием аның ничек күңеллелеген менә күрсәтә шикелле миңа. Җиңеллек истәя. Үзең өчен дә яшәр вакыт җитте. Син онытмай, без бу тормышта бер яшибез, шуңа күрә әйе, син яхшы ана, ләкин синең яхшы яраткан сөйкле хатын булырга да хакың бар. Әнисе, әйдә чакырабыз әнине. Әнием, без сине көтәбез. Нинди матур. Кызыл күлмәктә. Разрез. Әйе. Бу менә аның хәзерге тышкы кыяфәтенең акценты име шундый. Беренче образда теге розовый пальто булса да, анда кара төс бар иде. Икенче образ аның шундый бик тә диңгез төсендә иде. Мен ансы белән аның зәңгәр күз төсен мин ассызыкладым. Бу өченче образда аның шулык менә үзенең кеше, аның үзенең яраткан менә индивидуаль төсләрен мин калдырдым. Шуңа күрә без кызыл төстә Айгөл үзе ярата. Шуңа күрә кызыл төстә күлмәк сайладык. Һәм аның фигурасына менә аның сынына бик килешеп тора минемчә. Гөлназның әзрәк ашыграк идәсе килгәнен менә хәзер ул күрәдер инде. Без әз генә караңгырак иттереп җибәрдек һәм аның күзе ачылып китте. Менә буяганнан соң Ялтырый башлады күземе? зәңгәр икәне күренеп ала. Нидән нәрсә булды бу? Шуны аңламый торам бит нәрсә күзе ялтырый диеп. Һәм менә бу чәч кисешен аңа Айгөлгә гөл тотып торырга кирәк. Чөнки менә мондай чәч кисеше белән, мондай стрижка белән аның муены озынайды, уйны башын, муенын менә әйтеп тота башлады. Бөтенләй үзен икенче төрле иттереп күрә. Айгөл, һәр вакытны менә шулай чәчәкләр белән сөендерүче кешегез булсын яныгызда, әйме? Һәм менә шушы сабырлыклар сезгә уңышлар булып әйләнеп кайтсын иде. Бәхет булып әйләнеп кайтсын иде. Һәрбер түземлегез, һәрбер сабырлыгыз Алла бирсә. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Минем чын күңелдән бөтен мин тапшыруының командасына, кызларга, Зиләгә, Диләрәгә, Лилиягә, Гөлназга, егетләргә бик зур рәхмәт һәм чын күңелдән башыям мин сезнең алда көне буе безне матурларга тырыштыгыз, елмайып, күлеп, шундый матур татарча сөйләшәсез. Бик зур рәхмәт сезгә, чын күңелдән бәхетле булыгыз барыгыз да.
Рәхмәт бик зур. Айгөл, камераға қарап, мен деп әйтәлі, өз кішіңе ышанып, һәм гомумән икенче төрле итеп. Нәкъ менә шушы сүздән синең тормышың яңаша башланып китәрлек итеп. Мин менә шулай. Яңа кешеләр белән, яңа образ белән. Айгөлне без яңа юлга чыгарып җибәрәбез, яңа тормышка ала бирсә. Дуслар, без сезнең белән сау булашабыз. Бу мин тапшыруы иде. Чын профессионаллар командасы һәм мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыйк, иң мөһиме.